Әгәр дә менә бәла-каза килгән вакытны, нык эс пошкан вакытларны кайсы бер Коръән аятлары ул турыдан-туры менә ярдәм итәргә юнәлтелгән. Шул менә бер Коръән аятын китерәсе килә, ул Тәгабун, алдану дигән сүрәдән 11-нче аят. Кайгы бәла-каза ирешмәде, мәгәр Аллаһының теләге белән генә иреште. Берәү итагать иткән хәлдә Аллаһка иман китерсә, Аллаһ ул кешенең күңелен хаклыкка күндерер. Аллаһ һәр нәрсәне белүче. Һәр бер ниндидер бәла-каза килә икән, Аллаһ Тәгалә аны уже алдан әзерләп куйган. Шуны беренчедән аңларга кирәк. И аңлаган хәлдә иманыңны саклап калырга кирәк. Иманыңны саклаган хәлдә Аллаһ Тәгалә әкренләп кенә яйга салыр бөтен эшләреңне, ул бөтен әйберне белә. Шулай итеп, үзеңә исеңә төшерсәң, шушы сүзләрне, шу уйларны Аллаһ Тәгалә үз күңелеңә еңеллек китерер, Алла бирсә.